Muhtaram Müslüman kardeşler, bugün sizlerle ketesi sözümüz inşallah bolar. Байлык турында, ягъни өзегез аңлап алырсыз шулай бит байлыкка ничек карау турында. Белгәнебезчә, бу дөньяның бер сынавы ул муллык һәм байлык. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям шулай дип әйтте дә, минем өммәтем шушы муллык белән сыналыр диде. Чөнки безнең кебек муллыкта яшәгән кавымнар юк, булмаган моңа кадәр. Нинди мәгънәдә? Бүгенге көндә мөхтәрәм кардәшләр, ризык безнең өчен әлхәмдүлиллаһи шөкер беренче урында тормый. Ягъни ашау, тамак ялгау дигәнне уй белән йөрмибез без бүген. Иртә белән чыгып киткәндә, эшкә барганда без тамак ялгар өчен дип чыкмыйбыз. Берәр сынык ипи булмасын икән дип чыкмыйбыз. Холодильникларыбызда бар, алар тулган, ризыклар бар. Менә бу муллык, мөхтәрәм кардәшләр. Чөнки элекеге көндә, элекеге вакытларда, бигрәк тә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям вакытында кешеләрнең уенда булган тамак, ачлык. Ничек ризык табым икән бүгенге көнемә? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям кайтып хатыныннан сорый торган булган, ашарга бүген берәр нәрсә бармы дигән. Хатыны әйткән юк. Гайша анабыз һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән, алайсаң ураза тотарбыз дигән. Безнең бүгенге көндә бу хәлне күз алдына китерергә бераз кыен, шулай бит инде. Өйгә кайткачтын ашарга бар. Әле бер көнне хатын сорый, ашыйсыңмы ди. Шулай ди. Нәрсә дип әйтәсең? Ашыйм дисеңме? Нәрсә бармы әйтәм ашарга? Айта, бу бар ди. Әйтәм, монсын бүген ашадым инде, менә монсын сал. Ана ничек сөйләшү бара хәзер. Бу заманада ул миндә генә түгел, ул сездә дә, бездә дә ул бөтен кешеләр шулай ул хәзер, әлхәмдүлиллаһ шөкер. Шуңа күрә бүгенге көндә әлхәмдүлиллаһ муллык. Менә шушы тамак тук. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, менә шушы тамак туклык белән сыналыр. Муллык дигән сүз тамак туклык белән сыналыр ди. Тук булганчы, тук булып йөрибез без бүген, әлхәмдүлиллаһ. Менә шуның эчендә муллык бар, байлык бар, Аллаһка шөкер. Ач йөрмибез. Ләкин дин зәгыйф. Дин зәгыйф. Бер караганда бит инде ачлык турында уйламагач, вакытыңны дингә багышларга була. Ашау турында уйлыйсы юк бит. Укы, Коръән укы, намаз укы, мәдрәсәгә йөр, шулай бит инде. Ләкин дин зәгыйф. Сәбәбен түбәндәге аятләрдән иншаллаһ күрербез, мөхтәрәм кардәшләр. Аллаһ Тәгалә әйтә, бисмиллаһир-рахманир-рахим. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. İman китерүчеләр ди, Пәйгамбәрбез Аллаһ Тәгалә әйтә, сезнең малларыгыз һәм балаларыгыз Аллаһны зикр итүдән сезне кымачауламасын ди. Читкә тайпылдырмасын ди. Димәк, менә шушы мал һәм балалар бүгенге көндә Аллаһны зикр итүдән безне тыя. Гадәттә татар кешесенә әйтсәң, намаз укымыйсың дисәң, нәрсә ди? Эшлисе бар, бала үстерәсе бар. Мал, балалар. Шулай бит. Әле тагын икенче төрле әйтәләр ул аны. Мин ди мәчеткә йөрсәм ди, кем минем балаларымны үстерер ди, шулай зурлап әйтәләр ул аны. Кем эшләр минем урынга дип, менә шулай ди. Тагын бер сүзе бар, шулай бит инде. Син дә мулла, мин дә мулла. Атка печән кем сала диләр тагын. Ягъни син, конечно, сиңа җайлы ди ул. Син ди мәчеттә генә утырасың ди, тәсбих тотып ди. Шуңа күрә сиңа җайлы ди, намаз укырга ди. Безнең бит эшлисе бар ди. Татар кешесе сиңа шулай дип җавап бирә. Ярый, әле сез бар бу очракта. Ярый, сез бар. Сезне мисал итеп китерергә. Әйтә, менә безнең мәчеттә бар егетләр, әлхәмдүлиллаһ. Бар юлда эшләүче кеше дә, бар айтишнигы да, бар таксиста, бар гаишнигы да. Бөтенесе бар, әлхәмдүлиллаһ. Монда театрда эшләүчеләр дә бар хәтта. Шулай. Һәр берсе хезмәттә, ләкин намазларын укыйлар, намазларын кылдырмыйлар. Шулай дигәч, авыз ябыла. Ни өчен? Чөнки чыннан да алар күрәләр бу мисалны.
Бар егетләр Урта Азиядан шулай Мәскәүдә ризык ташып йөриләр. Юл уртасына басып намаз укыйлар. Аларга кымачауламый намазын калдырмыйлар. Менә шуның эчендә, мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә әйтә, бу балалар һәм малларыгыз сезне Аллаһны зикр итәргә кымачауламасын. Кымачаулы икән, димәк, бу әйберләрнең мәгънәсе юк. Ва май яф'ал залика фа улаика хумул хасирун. Кем моны эшләсә, алар югалтучы булырлар ди. Бер караганда синең кулыңда бар мал, балалар, ләкин син барбер югалтучы. Югалтасың мәңгелек бәхетеңне. Чөнки мал, балалар бу дөньяда калалар алар. Теге дөньяда кирәк, шулай бит мәңгелек рәхәт, мәңгелек бәхет, җәннәт кирәк теге дөньяда. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, хәсрәттә булырлар шул кешеләр ди. Бер караганда алар тырышып, тырмашып, эшләп ирсәләр дә, бала үстерсәләр дә. Шулай ук икенче бер аятта Аллаһ Тәгалә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Иннама амвалукум ва ауладукум фитна. Сезнең малларыгыз һәм балаларыгыз фитна ди. Фитна. Ягъни Аллаһ Тәгалә юлыннан тайпылдыра. Кызыктыра шушы мал һәм балалар. Шуларны яратып, шуларга күңел биреп, Аллаһ Тәгаләне онытып җибәрәсең. Бала булгач мәчеткә дә сирәгрәк барасың. Алар белән кайф-сафа карасың, уйныйсың, шулай бит. Мал күп булгач, аның үз мәшәкате бар. Ул малны санарга кирәк. Ул малның налогларын түләргә кирәк, ул малны карап торырга кирәк. Җирең зуррак булган саен күбрәк казырга кирәк. Шулай бит инде, күбрәк чиз тартырга кирәк. Эше күп. Мал күп булган саен эше күбәя. Һәм шуңа күрә ул бер фитнә булып тора ди. Сезгә дингә килергә бер кымачаулый торган әйбер ди. Валлаһу гиндәһу аҗрун газим. Аллаһ Тәгаләдә әҗр зур ди. Ягъни әҗр Аллаһ Тәгаләдә зур. Алла юлында зур ди. Ләкин мөхтәрәм кардәшләр, шул ук вакытта мал начар әйбер түгел ул. Анда малны булдырмагыз дими. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Я Раббым, сакла мине фәкыйрьлектән" ди. Аллаһумма инна нагъузу бика минал фақр. Фәкыйрьлек начар әйбер. Ачлык, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Бисәд даҗи". Шулай ук бик авыр нәрсә ди. Ачлык ди. Шуның турында сүз бармый. Сүз бара малга дөрес карау турында. Малың бар, әйе, ләкин ул мал синең икенче урында тора, беренче урында түгел. Балаларың бар синең, ләкин беренче урында синең Аллаһ Тәгалә. Вакыты җитте, намазында укыйсың, җомгасына да барасың, шулай бит. Менә шуңа күрә дә монда аятларны дөрес итеп карарга кирәк. Малга дөрес мөнәсәбәттә булырга кирәк. Мал үзе начар әйбер түгел, ләкин әгәр дә шушы мал сине инде боза икән, шул вакытта начар. Әгәр мал сине боза икән, син аңа башкача карый алмыйсың икән, малдан баш тарту хәерлерәк булып тора. Кулга алмыйсың икән син үзеңне. Яхья ибн Мугаз радиллаһу анһу әйтә: "Мал ди, акча ди, ул чаян кебек, скорпион кебек. Чаянны кулга ала алсаң, шушы җиңгә алырсың ди малны ди. Ничек була соң ул малны кулга алу ди?" Яхья радиллаһу анһу әйтә: "Дөрес урыннан эшләп, дөрес урынга тоту була ул малды ди. Менә шул вакыт шулай эшләсәң ди, бу мал дигән чаян дигән мал, шулай бит, сиңа буйсыначак, сине тыңлаячак. Ләкин әгәр дә ул син аны хәрам юл белән эшләп, хәрам юлга тотсаң, ул сиңа буйсынмый бу мал. Сине чага, сиңа зыян китерә, сине агулый. Әгәр дөрес юл белән эшләсәң, хәләл юл белән, мөхтәрәм кардәшләр, ул барыбер теге әллә ни байып булмый. Кирәге килә. Кирәге киләчәк аның. Сиңа җитәрлеге киләчәк. Хәрам юл белән баю менә шул боза. Акча күп килә, җиңел килә, тиз килә һәм тиз бозылып та китәсең аннан соң. Шулай ук малны дөрес урынга тота белергә кирәк. Әгәр син аны хәрам юлга тотасың икән, бу очракта шулай ук ул сиңа зыян китерәчәк. Күп булса,
Җиңел килсә, син аны хәрәмгә тота башлыйсың. Чөнки авыр хезмәт белән килгән акчаны болай гына тотырга авыр аны. Авыр. Теге юк-бараларга. Юк-барга тотарга. Хәрәм белән килгән әйберне юк-барга тотарга жәлләмисең. Тегендә монда китә шулай бит анда. Аннан соң уйный башлыйсың, тотализаторларда, ниләрдә. Нәрсә ул дисең? 5000 10,000 куясың, миңа ерунда ул дисең, югалсын. Шулай итеп, ул акчаны акчага санамаучы кешеләр дә бар бүгенге көндә. Ул бер пенсия 10,000. Ул кемнеңдер айлык акчасы, әгәр уйлап карасаң. Менә шуның эчендә, мөхтәрәм кардәшләр, шул вакытта гына ул сиңа бәрәкәтле була, әгәр дә дөрес юл белән китсә һәм син аны дөрес юлга тота торган булсаң. Шулай ук икенче бер аятта Аллаһ Тәгалә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Калла иннал инсана ла ятга ар-рааху стагна. Кеше дә чикләрне боза ди, әгәр байлыгы күп булса ди. Байып китсә ди. Байлыкның тагын бер сәбәбе бар. Шулай бит бозылуга хәләл юл белән килсә дә хәтта кешенең хылкы бозыла. Дөньяга карашы, фикере бозыла. Акча күбрәк булган саен үзеңне әллә кем дип саный башлыйсың, тәкәбберлек үсә. Менә минем акчам бар, бу нищеброд, бу тегесе, бу фәлән, бу фәсмәтән, шулай итеп кенә йөри башлыйсың син. Инде синең хәзер аяк киемнәр икенче шулай бит. Анда берәрсе юлда батып калса, син аны этеп йөрмисең инде. Ботинка буяла, булай, шулай бит. Аңа күрә дә үзгәрә, кешенең хылкы үзгәрә, акча күбәйсә. Элеккеге кебек булмый инде ул, теләсә кем белән аралашып йөрми ул. Чикләрне боза кеше ди. Хәтта әгәр хәләл юл белән килгән очракта да. Шуңа күрә байлык булган вакытта да син үзеңнең хылкыңны карап торырга тиеш. Мин үзгәрдемме, юкмы? Кешеләргә колак сал. Кеше сиңа нәрсә әйтә? Кайбер кеше яшерми әйтә, син ди икенче хәзерде. Үзгәрдең син ди. Колак сал. Куып җибәрмә ул кешене, бәлки ул сиңа кирәкле киңәш бирәдер шулай бит. Син хәзер элеккеге түгел инде ди. Ул сиңа әйтеп куярга мөмкин. Чөнки читтән күренә. Синең хылык-фигылең, үзеңнең тотышы һәм башкасы. Менә шуның өчен, мөхтәрәм кардәшләр, инде монда да белеп торырга кирәк. Күп малның хылыкка һәм дә ки үзең тотышыңа бер хикмәте бар икән. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, бик менә шундый хәдис бар. Әгәр дә бу хәдисне ишетмәгән булсагыз, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Тагыса габдуд динар ва габдуд дирхам ва габдул хамиса." Халак булды ди. Ягъни хәсрәт килде ди, шулга ди. Кемгә? Динар кылына, дирхам кылына һәм хамиса дигән кием, кыйбатлы кием, шуның кылына ди. Хәсрәт булыр ди. Акча кылына, мал кылына була инде ул. Бездә дә бар шундый сүз татар телендә шулай бит, акча кылы, мал кылы диләр андый кешене. Хәдистә килә ул. Монда санап китә динар, дирхам, алтын, көмеш һәм кием. Менә нинди хикмәт бит. Алтын, көмеш, акча гына әле кешегә бер төрле тәэсир итә. Ул өйдә ята ул. Синең белән булмаска мөмкин. Менә кием, байыгач кыйбатлы кием ала башлыйсың. Син элеккеге киемнәрне кимисең хәзер. Хикмәт ничек? Кызык. Шулай бит. Кешенең кызыгы менә бу кием безне бизи торган әйбер ул. Һәм син аның кыйбатлысын ала башлыйсың. Фирменныйын ала башлыйсың. Шулай бит. Берсендә теге шарым-дарым дигән кибетләр бар бит әле. Шуннан пәлтә алган идем. 1000 тора диме шунда. Килдем, алдым пәлтә, нормальный пәлтә инде. Кирдем кибеткә, каядыр. Торговый центрга карасам, фирменный магазин. Шул ук пәлтә алынып тора 7000-гә. Мәйтәм, ярый, фирменный кибеткә кергәнмен әле. Шул ук абсолютно. Шулай итеп, фирменныйларда киенә башлыйсың. Шул ук киемне кыйбатрак кия башлыйсың. Акча күбәйгәч. Акча совсем күбәйгәч, читилдә киенә башлыйсың инде анысы. Читилгә барып, монда әйбәт, сыйфатлы, затлы, тегеләй, булай дип шулай бит. Анда кыйбатлы ботинкалар киясең, кыйбатлы киемнәр ала башлыйсың. Мин сезгә сөйләгәнем булды инде шулай бит. Тагын бер тапкыр сөйләп әйтәм, исегезгә төшереп. Бер строительный фирма бар иде монда Казанда, ул хәзер юк инде. Аның бар хуҗасы, бай кеше инде. Моңа әйткәннәр, гаеткә барырга кирәк дип инде. Бу да ярар, барам дигән инде гаеткә дә бергә барабыз дигән.
Шуннан соң ничек киенергә соң анда? Чиста яхшы кием кирәк дигәннәр инде. Бу әйтә, ну ярар ди. Шифоньерны ача. Безнең бит чиста кием бит инде. Шулай бит инде. Бу инде иң яхшы киемен ала бу мәчеткә. Испаниядән гына кайткан. Бер жаңа куртка, яңа ботинка, бик кыйбат тора торган әле алып кына кайткан Испаниядән. Безнең илдә сатылмый торган кием инде. Все, бардым, киемнәрне салып куйган, гаит биткән, чыкканнар, куртка да юк, ботинка да юк. Шулай бит. Бер галошка итеп кайтарып җибәрделәр ди. Җалны яхшы калмый бит, оранга мәчеттән бер галош биргәннәр инде аңа. Менә дип. Шулай итеп гаиткә барып кайттым мин ди. Шунда яхшы куртка бар иде. Ну, әлбәттә, ул нәрсә югалтмагандыр инде. Шулай да хикмәт, мөхтәрәм кардәшләр. Шулай да бу кешегә бер сынау булып тора, шулай бит. Аның үзенең күрән бер сынау булгандыр инде. Әмма кыйбатлы яхшы кием кия башлыйсың баеганнан соң. Бу әзәлек кенә синең статусыңны билгели башлый. Шулай бит. Киемнәр, брендлы, сәгатьләр, шулай бит инде. Анда уже гади ручка белән язмыйсың инде. Ниндидер кыйбатлы ручкалар белән яза башлыйсың. Шулай бит шунда китә инде шундай нәрсәләр. Алар бик әле бик белеп бетермим мин аларны. Шуңа омтылам инде кернәкрен генә. Сәгатьләр, ниләр, телефоннар бар иялек. Верту дигән, шулай бит. Аның начинкасы иске. Ләкин бөтен байлар шуны алалар ине өчен кыйбатлы. Шунда içinde алтыннар, ниләр белән бизәлгән инде ул. 250 мең тора анда, 500 мең тора торган телефоннар бар иде. Içinde начинкасы иске. Ул әле бөтен җирдә инде сенсорный булганда, ул кнопочный иде әле кайберләре. Шуның белән җырлыйлар иде. Нәрсәгә? Сөйләшер өчен түгел. Шулай, стелгә чыгарып куер өчен, ха? Менә нинди. Менә бу инде сине билгели башлый тышкы яктан. Статусыңны күтәрә. Һәм бу сиңа тәэсир итә башлый. Сине үзгәртә башлый. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, кием кылы ди. Мал кылыгына түгел, кием кылына әйләнәсең. Шушы чиракта. Хәсрәт булсын ди. Ләкин нинди кешегә хәсрәт була? Мал кылы кем икән ул? Әгәр дә карасак, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, ин угтия радия ва ин лам югта сахита. Әгәр дә аңа мал керсә ди, куана ди. Ләкин мал кермәсә, ачуы килә ди. Мал артмаса, ачуы килә. Кай вакытта мәҗлескә барасың да садака да бирмәделәр, зарразылар дип кайтасың. Ачуы килә, әйме? Мулланың да ачуы килә. Бушка җирдән мин бүген монда ди. Бәлеш ашамаган кеше мин дип шулай әйме? Сине тыкмачлар ашаталар инде шулай бит инде. Бәрәңге белән ит ашаталар. Ул һаман шул хәяши ризыгы бит инде ул. Тыкмачлар бәрәңге ит белән бәрәңге ул хәяши ризыгы ул. Аны әле байлар ашамаган. Байлар бәлеш ашаганнар теге. Тәмле, итле. Бу бит хәяши ризыгы. Бездә һаман шуны ашаталар, ашкая барсаң да. Менә шулай итеп, мулланың качакта ачуы килә. Садака бирмәделәр. Шулай бит җирдән монда вакыт үткәреп дип инде тегеләй була иде. Бу димәк кем була? Димәк бу мал кылы була. Акча кылы була бу кеше. Бу кеше кием кылы була. Һәм бу кешегә хәсрәт була. Әгәр дә акча кергәндә куанып, акча кергмәгәндә хәсрәтләнсә, күңеле боекса, ачуы килсә. Һәм нишли мөхтәрәм кардәшләр, бу кеше тагыйсә вантакаса. Бу кеше ди авырып китер дә терелә алмас ди. Мондый кеше ди, мал кылы ди. Хәсрәте шунда була ди. Ва иза шика фалан тaqasha. Әгәр дә бармагына берәр нинди әйбер керсә дә, шуны чыгара алмыйча интегер ди. Ягъни аның өчен проблемалар башлана. Шул проблеманы авырлык белән хәл итә башлый. Берәр килеп чыга икән, берәр җитешсезлек дип әйтик инде, узак авырлык белән хәл итә шул проблемаларны. Кемнекедер җиңел хәл ителә. Шулай кирде, чыгарды, бетте китте. Бу чыгара алмыйча йөрер интегеп, инәсе юк, чыкмый, кирип киткән, врачка бара, тегенгә бер врач булай ди, икенчесе булай ди, берсе әйтә кисеп алыйк бармагыңны ди. Шулай бит, аерым анасын чыгарырбыз ди, тегеп куербыз аннан соң ди. Китә шулай бит инде киңәшләр. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, монда әлбәттә дөрес итеп малга карарга кирәк. Шушы хәсрәткә, шушы хәлгә калмас өчен дөньяда ук проблемалар башлана ди. Әгәр син акча кылы булсаң, мал кылы булсаң ди. Менә шуның өчен мал үзе кирәк әйбер. Яшәргә кирәк, тук булырга кирәк шулай бит. Исән имин, яхшы машиналарда җөрергә кирәк, матур йортларда яшәргә кирәк, әмма
Әмма, muhtaram кардәшләр, кылы булырга ярамый бу әйберләрне. Диннән чигерә торган, диннән шулай бит читкә итә торган, һәм дә инде шушалар аркасында динне үтәми торган бер кылга әйләнсәң, ул вакытта шушы көтә сине ди Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Иншаллаһ, татарчада сөйләп китербез. Урысчада сөйләп китербез дөресәй. Яни Василий абый куанырма дигән тагын бер тапкыр татарча сөйлибез дигәч. Юк ди, урысча ди. Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами говорим о богатстве. О таком понятии, как богатство, имущество и то, чем человек владеет. Если вы обратите внимание, то человек в этот мир приходит голым. Ничего у него нет. Но, как ни странно, хоть он и родился голым, по какой-то необъяснимой причине, с первым вздохом, с первым глотком молока у матери, с первыми пеленками, у ребенка, у человека просыпается тяга к этой жизни, любовь к этой жизни, к роскоши, к богатству, к имуществу. Ребенок ходит в магазине, да, хочу вот эту игрушку, хочу вот эту, да, эту не хочу, вот эту хочу. Откуда у 2-3-летнего ребенка такая тяга к мирской жизни, к богатству? Но это есть с детства уже. Итак, мы, дорогие друзья, живем до старости. Чем человек старше, эта тяга становится больше. Если кто-то скажет, что в старости, например, у него тяга к любовь к богатству станет меньше, если вы вот молодые здесь надеетесь, нет. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал, что корысть, тяга к богатству – это единственное, что не стареет в человеке. Нет, человек все так же будет хотеть, все так же будет желать, а может даже еще больше. Может даже еще больше. Вот поэтому, к сожалению, так происходит. Ничто не может нас остановить. Хатта зуртумуль макабир. Аль-хакумут такафир, вы будете приумножать, пока не войдете в могилу. Только могила может все поставить на свои места. Только в могиле мы поймем, где богатство и что означало земное богатство. Дорогие друзья, это неплохо, иметь что-то, не зависеть от других людей. Но у богатства есть правило. Какое правило? Во-первых, богатство нужно для того, чтобы не зависеть от других, чтобы не попрошайничать, а не для того, чтобы возвыситься. Это самое главное. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал, восхвалил человека, который уходит из дома для заработка. Для чего? Чтобы накормить свою семью, родителей там и так далее. Чтобы в других не нуждаться. Следующее условие у богатства. Богатство не должно тебя отвлекать от религии. Сколько бы то ни было, ты не должен ставить богатство на первое место. Сегодня люди говорят, я не буду читать намаз, потому что надо работать. Я не могу читать намаз, потому что надо детей растить. И так далее. То есть, значит, дети, богатство и имущество для них стали на первое место. А религия уже на втором. Следующее условие. Богатство ты должен зарабатывать халяль способом и тратить тоже халяль места. Если эти условия сохранить, дорогие друзья, то богатство принесет радость. И тем более, если ты будешь искать халяль заработок, то ты заработаешь не быстро, не легко, так скажем, потому что халяль заработок приходит мало-помалу, но постоянно. Но зато будет баракат. Заработать харамным образом проще. Конечно, здесь есть криминал, это харам, потерять можешь больше там и так далее, но вот соблазн заработать сразу и много, он есть. И многие поддаются этому соблазну. Потом, конечно, страдают, но зато поддаются. И зарабатывают люди. И тратят эти люди эти деньги на всякие харамные вещи. Вот тогда уже, да, это становится проблемой, дорогие друзья. Дорогие друзья, Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал, «Якулю ибн Адам мали мали». Сын Адама говорит, «Мое имущество мое». Говорит, «Мое, мое». Говорят, у ребенка в 3 года появляется такое сознание «мое», «я». До этого он еще не понимает, говорит, что, чье,
кому, общее, не общее. А здесь, говорит, появляется уже мое, я, эгоизм появляется. Ну, по психологии так говорят. Действительно, сын Адама говорит, это мое, не трогайте, это мое. И пророк, саллаллаху говорит, «Вахалляка ябна Адам мин малик». А что, говорит, у тебя есть, о сын Адама, из твоего имущества? Кроме того, что ты съел и вышло. Вот что есть у тебя, говорит. Что у тебя есть? «Валябиста фаабляйта». Одел одежду, и она порвалась, стала старой, износилась. И что? «Аутасаддакта фаамдайта». Или раздал садака, и это уже прошло. Этого нет больше. У тебя, говорит, ничего нет, потому что все это тлеет на тебе. Это все исчезает. Это все не твое. Поэтому, говорит, богатство для чего нужно? Как мы видим из этого хадиса, чтобы пройти через тебя. Чтобы ты получил от этого определенную пользу, удовольствие и жил в этом мире. Все. Оно не для того, чтобы копить, не для того, чтобы там какие-то харамные вещи делать, чахнуть над златом, да? Переживать из-за него, говорить это мое, да? Овладеть всем, докуда хватает взор. Нет, это все для того, чтобы просто использовать. Использовал, все прошло. Почему? Потому что ничего из этого, говорит, ты в ахират не возьмешь. Также пророк саллаллаху сказал, если, говорит, запустить 2 волков в стадо, овец, они принесут меньше вреда, чем тяга человека к имуществу и к высокому положению для его религии. То есть, если мы представим религию как стадо овец, что может эту религию испортить нашу? Вот 2 вещи, говорит, может испортить. Это богатство, точнее тяга к богатству и тяга к высокому положению. Говорят же, если хочешь узнать человека, дай ему деньги или положение, или власть. И ты узнаешь. Он раскроется. Здесь тоже, когда человеку появляется высокое положение, власть и появляются деньги, что он может сделать? Его религия может пострадать. Его религия может пострадать. Это хуже, говорит, чем этот вред, он хуже и больше, чем вред 2 волков, которые зашли в стадо. 2 волка что могут сделать со стадом? Если вы знакомы с волками, да, если один даже волк зайдет к тебе в сарай, к овцам, всех убьет. Он не будет есть, всех убьет. Волк такая штука, что, ладно, вот, например, лиса пришла, одну курицу унесла. Все. Там мешок положила, унесла. Волк так не делает. Волк не будет убивать одну овцу, съест там половину, все насытится, отдохнет немножко, потом пойдет. Волк так не делает. Волк убивает все. Все, ничего не остается после волка. А это не один волк, это 2 волка. То есть пророк саллаллаху хотел сказать, что от стада в принципе ничего не останется. Если 2 волка зайдут в это стадо. Сейчас этот пример для нас, он незнакомый. Сейчас какой пример можно привести нам? Я даже не знаю, какой пример можно привести. Да? С этими волками в городе живем, мы не понимаем, что даже означают эти вещи для нас. А вот так он приводил пример. Поэтому, если богатство зайдет для человека в сердце, высокое положение, например, у него появится, то от его религии может ничего не остаться. И есть такие примеры, когда люди становились богатыми, уважаемыми, там, овладевали властью и уже отходили от религии. Они становились уже подальше. Иногда ересь начинали нести открытую просто. Потому что думают, что деньги и власть автоматически дают знания. Многие богатые люди думают, особенно люди у власти думают, что деньги и власть дают знания. И они начинают учить. Вот я такой, вот я сякой, я знаю. Начинает какой-то космос,
туда-сюда, какие-то вообще ерунду начинают нести. То есть уже далеко, они становятся далеки от истины. Высокомерие появляется. Поэтому от их религии, говорит, ничего не остается. Вот есть такая страшная вещь. Поэтому надо прежде всего заботиться о религии. Если что-то вредит твоей религии, тогда лучше от этого отказаться. Ты посмотри. Например, даже перед тем, как купить машину. Купить машину перед тем, как купить машину, посмотри, эта машина не навредит ли тебе? Или когда ты пересел в эту машину, твоя религия нормальная осталась? То есть это не повредило твоей религии? Иногда люди меняются. Просто пересаживаюсь на другую машину, на служебную, шофером. Уже люди меняются. Да? Не говоря уже о каких-то других вещах там. Поэтому надо постоянно за этим следить. За этими вещами. Однажды Абу Зар, рады Аллаху анху. А Абу Зар — это человек, который не любил богатых и не любил богатства. Он ругал очень сильно богатых людей постоянно. Он им спуску не давал. Если видел какого-то богатого, он не отставал. Он говорит: ты там богатый, ты там туда-сюда, зачем тебе это, раздай садака там. Однажды богачи написали коллективную жалобу на него. Собрались и написали коллективную. Говорит, он ходу нам не дает, говорит, жить не дает вообще. Говорит. Невозможно, говорит. Вы представляете, да? Постоянно, если тебя, куда бы ты ни шел, да, человек там купил лошадь, что лошадь, да, продай, не пойдет, не надо там и так далее сразу же, да? Поэтому Усман ибн Аффан что сделал? Он этому человеку Абу Зару дал стадо, дал имущество и выселил из города. За город. Ты живи там, говорит, ты там никого не беспокоишь, там никого нет. Это правильно? Аллаху а'алям. Потому что иногда, вот это пример через сахабов нам показывает Аллах Тааля, порой слишком заносчивый бывает человек. Иногда вот тоже, когда ты религию распространяешь, и бывает, вот, например, жалуется, хазрят, вот есть знакомый у нас, он достал, говорит, в бане пойдем, там религия, говорит, там в гараже религия, дома религия, говорит, мы, говорит, уже его сторонимся. Стараемся подальше от него держаться. Люди, бывают, устают от таких вещей. Поэтому всему, конечно, мера есть, свое время. И вот Абу Зар, рады Аллаху анху, он был таким. И во время пророка, саллаллаху алейхи, он видел пророка, саллаллаху алейхи, который сидел в тени Каабы и говорил: «Хумуль ахсаруна раббиль Кааба». Пророк, саллаллаху алейхи, говорит: клянусь Господом Каабы, что они будут в убытке. Абу Зар, рады Аллаху анху, пришел и сказал: «О Расуль Аллах, пусть отец и мать будет выкупом за тебя, скажи, кто эти люди, которые будут в убытке?» И пророк, саллаллаху алейхи, сказал: это, говорит, те люди, которые копят богатство. Копят богатство. Просто копят. Ради наживы. Не ради траты какой-то, а ради наживы просто копят. Хотят, чтобы богатство было больше. Кроме тех, которые раздают. Направо, налево, вперед, назад. То есть руками показывал. Вот эти люди, говорит, только будут спасены. Богатство принесет пользу, получается, тому, через кого это богатство пройдет. И вот Яхья ибн Муаз, рады Аллаху анху, говорил: когда раб умрет, постигнут его два бедствия, связанные с богатством, подобные которым не знали ни первые, ни последние. То есть, когда человек умирает, из-за богатства у него будут две проблемы, две бедствия. Какие проблемы? Что за бедствие? Он сказал: у него заберут все богатство, а после этого будут спрашивать за это богатство. Понимаете? То есть у него в руках сейчас ничего нет, а его будут спрашивать: ты откуда это заработал, куда это потратил? Но вы даете. Уже наступил, да, у нас спрос. Приходит к тебе с обыском, например, у тебя дома ничего не находят, а у тебя спрашивают: ты вот это вот откуда взял, откуда заработал? Думаешь: нет у меня этого, нет. А ты говоришь: есть, у нас написано. Давай, отчитывайся.
А у тебя этого нет. У тебя как-то все забрали уже. И ты будешь за это еще отвечать. Вот у богатства есть ноша определенная. То есть, если богатства много, то за это еще нужно отвечать. И чтобы богатство приносило пользу, радость, надо правильно пользоваться богатством. Надо, чтобы это богатство через тебя проходило. Чтобы людям твое богатство приносило пользу. А представляете, например, там, едешь по дороге, какая-то бабушка там, да, ну, знакомая, например, твоя там, может быть, соседка там стоит, ты останавливаешься на Геленвагене и говоришь: бабушка, давайте подвезу. Бабушка будет в шоке, да? Ничего себе, сынок. Давай, сяду я в твой УАЗик. И все. То есть, хоть твоя машина хотя бы вот так пользу приносит. Это уже какой-то плюс. Вот сейчас снега у нас, да? Пожалуйста, остановился на каком-то там джипе. Кого-то вытащил. Твое богатство приносит пользу. Вот это богатство, альхамдулилля, дает тебе савап. А если ты мимо проезжаешь, да, то уже пользы в этом не будет. Там под каким-то предлогом машина испачкается, коробка не та, колеса не те, да, еще что-нибудь там, да, и так далее. Тогда уже, да, это богатство просто, за которое ты будешь потом отвечать. Вот так вот, дорогие друзья, надо правильно относиться. Сейчас, потому что время испытаний. И когда мы лишаемся какого-то имущества, тоже надо понимать, нет ли в этом блага для нас. Может быть, наоборот, хорошо, альхамдулилля. Не надо переживать, потому что переживание из-за лишения – это тоже признак больного сердца. Как и радость, когда ты что-то приобретаешь, это тоже признак больного сердца. Сердце мусульманина остается неизменным из-за земных проблем. Сердце мусульманина переживает только когда, например, есть грехи, оставил поклонение какое-то по забывчивости, по незнанию, например. Вот только тогда сердце мусульманина переживает. А остальное, из-за остального, сердце мусульманина не должно переживать. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.